Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина алга таба төп темалар турында. Түбә белән генә капланылган тукталыш павильоннарыннан шәһәрдәшләр канәгать түгел. Ни өчен Мәскәү проспектындагы тукталышлар җил һәм яңгырдан сакламый? Озакка сузылган төзекләндерү җир асты аша чыгу юлларындагы ремонт җәяүлеләр өчен куркынычлык тудыра. Круглый поле мәчетенә 25 ел тулды. Бистә мәчете үзенең юбилеен ничек каршы алды? Бу хакта Римма Әхмәтова. Мәскәү проспектын капиталь төзекләндерү барышында 39 яңа тукталыш урнаштырылды. Әмма кайбер шәһәрдәшләре яңа тукталыш мәйданнарын ошатмады. Павильоннарның ян-як диварлары юк диялар. Гренада тукталышында павильоннарны бу көннәрдә генә урнаштырдылар. Вакыт аз узса да канәгатьсезлек белдерүчеләр саны җитәрлек. Высокая крыша и нет боковых перегородок, поэтому, мне кажется, не очень удобно будет. Но так хорошо, что прозрачная, можно и туда посмотреть, какой автобус идет, и здесь вроде видно. Так, ну не совсем продумано, мне кажется, еще. Есть над чем поработать. Ну вот некоторые-то есть с краями, вот на них хорошо, а без краев плохо. Ветер косой будет, и ветер, и дождь косой. Тукталышлар проблемасы шалада һәрчак актуаль иде. Мәскәү проспектын реконструкциялау турында фикер алышканда да активистлар проект авторларына мөрәҗәгать иткән иде. Остановочный павильон, я смотрю, на Ленинском проспекте в прошлом году сделали, да, а там уже вот эти клепки отошли. По качеству как-то можно вот обратить внимание. Шәһәрдәшләрнең мөрәҗәгатенә колак салмадылар дип әйтеп булмый. Мәскәү проспектындагы тукталышлар сыйфатлы, алюминий профильдән һәм вандалларга каршы пыяладан эшләнелгән. Бигерәк мотор, бигерәк менә монда мин 40 елдан артык яшим. Менә бу комплекслар бар иде әле. Небо и земля, конечно. Цивилизованный, мотор, чиста яшибез. Тышкы яктан мотор булса да кайбер тукталышлар дөрестән дә җилдән дә яңгырдан да сакламый. Проектның баш инженеры Елена Бутырская белдерүенчә, алар СНИП кагыйдәләре буенча урнаштырылган. Биредә әгәр тукталышның киңлеге 3 метрдан азрак булса, тулы павильон урнаштыру тыела дигән. Мәскәү проспектында алар берничә. Гүзәл Шихапова, Луиза Сафванова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Наил Мәхдиев җир асты аша чыгу юлларындагы төзекләндерү барышы белән танышты. Шәһәр башлыгы эш нәтиҗәләреннән канәгать түгел. Ни өчен хәбәрчебез дәвам итә. 2 месяца же не делают. Видоизоляция. Мы немножко в строительстве понимаем, 2 месяца не делают же. Полный демонтаж, изоляция. Еще раз говорю, не рассказывайте, значит, мы побольше объектов строили. Знаем, что как все это дело делается. Бер урында электр үткәргечләр ялганмаган, каядыр плитәләр яхшылап җәелмәгән. Эшләрнең озак башкарылуы да канәгатьсезлек тудыра. Бу исә җәяүлеләр өчен уңайсыз. Если кого-то током ударит, я все понимаю, что в процессе работы. Но аккуратно же все можно сделать, подшить. Крючок сделал, подстегнул. Төзекләндерү июль азагында гына башланды. Һәр объектта иртәнге 8-дән дистәләгән кеше эшли. Иң күп тәнкыйтькә Мәскәү проспекты һәм янгын сөндерүчеләр депосы тукталышларындагы җир асты аша кеше юллары дучар булды. Идет рабочий процесс. По истечению 2 месяцев рабочего процесса особого результата не видно, потому что очень много скрытых работ. Но в конечном результате, это, я думаю, 15 ноября будет уже видно весь процесс работы. Наил Мәхдиев барлык җир асты аша чыгу юлларындагы эшләрне өчле билгесенә бәйләде. На этих объектах, на 6 подземных пешеходных переходов должной работы нет. Нет должного контроля со стороны соответствующих служб исполкома. Нет и должной работы. Вот такая справедливая, но неудовлетворительная оценка. Бүгенге көнгә 6 җир асты аша чыгу юлында төзекләндерү 60%-ка тәмам. Подрядчы 30 декабрьгә кадәр барлык эшләрне тәмамларга тиеш. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Сергей Вильданов, яңалыклар. Иртәгә барлык фатирларда да җылы булырга тиеш. Идарә итүче оешмаларның чаллы җылылык шелтәрләре компаниясына бурычы булса да, җылы барлык фатирларга да биреләчәк. Сүз уңаеннан җылылык шелтәрләренә шәһәрдәшләрнең бурычы 120 миллион сумнан да артып киткән. Әгәр җылылык бирү буенча сораулар туа икән, яки турбалар һаман суык килеш кала бирсә, идарә итүче оешмага мөрәҗәгать итәргә кирәк. Алар үз чиратында җылылык белән тәэмин итүче оешманың диспетчер хезмәтенә гариза калдырачак. Круглый поле мәчетенә 25 ел тулды. Ул безнең төбәкнең өлкән мәчетләреннән берсе. Татарстан буенча 384-нче. Бистә мөселманнары төрле кыен вакытларда да Аллаһ йортын саклап кала алдылар. Юбилее алдыннан мәчет бинасы танымаслык булып үзгәрде. Бу эштә кемнәр башлап йөргән, нинди игелекле кешеләр ярдәм күрсәткән, алар белән хәбәрчебез Римма Әхмәтова очрашты.
Миндар хәзрәтнең куанышы шиксез. Бер җәй эчендә бик күп эш башкарылган. Мәчетнең эчендә тышында ремонтлаганнар. Халык белән бергә ясадык, ди хәзрәт. Ул үзе дә эштән курка торган түгел. Элеккеге төзүче механик. Гаиләсе җирле оешма предприятие җитәкчеләрен нык ярдәм иткән. Күмәк эшнең нәтиҗәсе безнең күз алдында. Ишегаллары гөл бакча кебек. Ağaçlar köbeydi, alарны kesip, zor gor zilhozdan Pumuş verdiler, 3000 garımga çeçekler alıp katıp oturttuk, jirler getirttik indi. Anar şol taşlarına motor etip boyap, osklar yasadık. Мәчетнең ише дә бик күркәм, стеналар, түшәмнәр яңа. Намаз залында йомшак келәмнәр, иң мөһиме бик җылы. Арслан Агагалиев Круглый поле мәчетенең аксакалы. 1992 елда иске балалар бакчасы бинасын мәчет итеп ясадык дип искә ала ул. Круглый поле халкы да бик күп булышты. Качан өмәгә чакырсак, килеп бүтән итеп, бергәләшеп стеналарын, түбәләрен яптык. Мәчеттә гыйбадәт кылу, дин гыйлем алу өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Гадәти көннәрдә намазга берничә кеше йөри. Олы бәйрәмнәрдә 30-40 кеше җыела ди бабайлар. 5000 артык кеше яши торган бистә өчен бу азрак әлбәттә. Хәзер мәчет әһелләренең төп бурычы яшьләрне җәлеп итү. Яшьләр китсә бит әйбәтрәк инде ул. Без бит мәңгелек түгел инде. Киләләр, менә яшьләр килгәннәр дә бигәс шул. Бусы хатын-кызлар ягы 2 октябрьдән монда дин дәресләре башланып китәчәк. Безне хәзер салкыннар да куркытмый, кыш көндә укытачакбыз ди хәзрәт. Чөнки мәчетнең үз электр казаны бар. Җылыту чыгымнарын тимер юл оешмасы күтәрәчәк. Biz hozir salqin aytgach, o'zimizga ko'pma kerak shulay qavozamiz. Yarulim Rinat Faridovich yordami bilan endi ul bizga bo'lishdi, o'tna to'larga rizalashdi. Күмәк эш таркалмый. Круглый поле мәчете моның мисалы. Рим Әхмәтова, Ленар Султанов, яңалыклар. Мохтаҗ булган өлкән шәһәрдәшләргә азык-төлек белән булышачаклар. Серафим Саровский ширкәвендә шундый акция старт алды. Моның өчен храмга керә торган урында махсус тартма куелган. Теләге булган һәркем бирегә азык-төлек алып килергә мөмкин. Тик бер шарт бар: алып килгән продуктлар тиз бозылмый торган булырга тиеш. Мисал өчен ярмалар, үсемлек мае, кәнфит, печеньелар он алып килергә мөмкин. Акция 2 октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Республикада көзге игелекләр атналыгы бара. Ел сайын аның кысаларында төрле чаралар уза. 30-нчы мәктәптә шул уңайдан милли ризыклар көнен билгеләделәр. Самый главный секрет. Тесто для нее должно быть тонко раскатано. Иң тәмле ризык конкурсын уздырырга укучылар үзләре тәкъдим иткән. Бәйгедә пешерү генә аз, әлеге ризыкның тарихын да сөйләргә кирәк. Шәкшәк, пәхләвә, кыш теле буларны әзерләүдә балаларга әниләре, әбиләре ярдәм иткән. Мин инде ныкларга үзем белгәннәрне өйрәтәсем килә, чөнки без улгаеп барабыз, үзебез белгәннәрне ныкларга өйрәтеп калдырасы килә. Шуңа күрә инде менә без шушындый тәмле әйберләр пешерәбез, булай гына түгел, бәлеш ише, пешмәк ише. Бәйгедә малайларда катнашкан укытучылар исә балаларның актив булуын хуплый. Мондый бәйрәм 2 ел гына эшләп килүче мәктәптә укучыларга берләшергә, танышырга ярдәм итә. В нашей школе учатся ребята многих национальностей. Русские, чуваши, татары, мордва, украинцы. И вот своим конкурсом национальных блюд мы хотели вызвать у ребят уважение к национальным традициям каждого народа. Ризыклар белән таныштыргач, аларны ашап та карадылар. Тавыш бирүчеләр иң тәмле сый дип пәхләваны билгеләде. Гүзәл Шахапова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бүгенге менә мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Успей купить последние 15 квартир от 37 тысяч рублей за квадратный метр в жилом комплексе «Крылатый». Что-то сегодня твой не на шутку разошелся. Да купила в аптеке Алмах 01. Стала его применять, теперь его узнать не могу. Не ходит, а летает. Радуем ценами. В сентябре купить Алмах 01 выгодно в аптеках Вита, Вита Экспресс и Эскулап. Впервые в Набережных Челнах. Любимая Индия с 28 сентября по 8 октября. Выставочный центр Экспо Кама. Московский проспект 140Б. Квартиру в Казани можно купить в Челнах от 1 300 000 рублей. Телефон в Челнах 78 24 32. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31.